Тыңлайм. Несін ме? Яхшы, рәхмәт. Сезнең хәлләрегез ничек? Әтидәме? Бик яхшы. Юк, эшкә бармыйм. Әйе, Хәдичә бүген кайта. Поезд белән. Кичке сәгать 6-да. Әлбәттә каршы алам. Әни, бүген сезне кичке 7-дә көтәбез. Үзем әзерлим. Юк, ярдәм кирәкми. Рәхмәт, үзем. Көтәбез. Яхшы. Кичкә хәдер. Үзем. Пешерәм. Үзем. Нәрсә пешерәм? Ага, менә, таптым. Пылау пешерәм. Пылауга нәрсәләр кирәк әле? Әйе. Яхшы. Аңладым. Булды. Пишер юк. Суган да юк. Сарымсак та юк. Бу да юк. Юк. Яхшы сыйфатлы эшләнү вакыты бозылмаган. Бозылган. Саклану вакыты күптән беткән. Әле вакыт бар, кибеткә.